біздің институтның тарихы бек зур. Енді 19-шы ғасырда оқ Қазан университетінде филология өлкесінде, педагогик білім беру өлкесінде білгіштер әзірлене башлаған, шулай оқ сәнғәт өлкесінде де 19-шы ғасыр ортасынан білгіштер әзірленіп келе. Әлбәтте, енді дүния өзгәре, замана өзгәре, аның белән бергә таләпләр һәм шартлар да өзгәре. Инде бүгенге көндә безнең институт ул нәкъ менә замана куйган таләпләргә җавап бирелек дәрәҗәдә белгечләр әзерли. Иң беренче ратта мин тип юнәлешләренә атап китәсем килә. Бу филология. Филология дигәндә без берничә тармакны күз алдында тотабыз. Бу рус филологиясе, татар филологиясе һәм чит ил филологиясе. Икенче зур юнәлеш ул педагогик белем бирү юнәлеше. Монда да без инде менә югарыда санап үтелгән юнәлештә рус теле укытучылары, татар теле укытучылары, чит тел укытучылары әзерлибез. Шулай ук сәнгат юнәлеше, өченче төп юнәлеш безнең. Монда без бүгенге көндә музыка һәм дизайн өлкәләре өчен белгечләр әзерлибез. Ел сайын безнең институтыбызга берничә йөз бюджет урыннары бирелә. Һәр елны инде әлбәттә күпмедер күләмдә үзгәрешләр була ел сайын, ләкин уртача 400-350-300 бюджет урыны бирелә. Быелгысы елга 2016 елга безгә 342 бюджет урыны бирелде. Шуларның 105-е магистрлык программалары өчен һәм 137-е ул бакалавр программалары өчен. Әлбәттә, монда сүз бара көндезге бүлек студентлары турында гына түгел, читтән торып уку юнәлешенә дә без студентлар кабул итәбез. Мин абитуриентларга һәм әтиәйләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Сез документларны тапшырганда һәм сорауларына караганда игътибарлы булсагыз иде, чөнки безнең берничә юнәлешкә документларны кабул итү сораулары башка юнәлешләрдән аерыла. Иң беренче рәттә бу татар теле һәм әдәбияты белгечлегенә кагыла. Шулай ук мин инде элегрәк әйтеп үткән сәнгать юнәлешендәге белгечлекләргә дә документлар кабул ителү вакыты аерыла. Без менә мин әйтеп үткән белгечлекләргә татар филологиясе, дизайн, музыка юнәлешенә абитуриентларның документларына барып тик 10 июльгә хәтлегенә кабул итәбез. Бу нәрсә белән аңлатыла? Алға таба, инде 15 июльдән алып 25 июльгә хәтле без менә бу юнәлешләренә сайлаган абитуриентлар белән үзебезнең университет ішіндегі имтиханнарны уздырабыз. Шулай итеп, инде 25 июльгә безнең ЕГЭ дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре белән кабул ителүче абитуриентларның да билгеләре мәгълүм була һәм университет күләмендә кабул ителә торган имтиханнар буенча да инде баллар билгеле була. Бу безгә конкурс өчен менә шушы 25 июль көннәренә әзерләп бетерү өчен кирәк. Әлеге сораулар барысы да алар Россия күләмендә расланган сораулар. Тагын бер нәрсәгә әтиәләр һәм абитуриентларның игътибарын юнәлтәсем килә. Яңа таләпләр буенча университет күләмендә һәм Россия күләмендә уздырылган төрле олимпиадалар, конкурсларның да нәтиҗәләре укырга кергәндә исәпкә алына. Ел сайын безнең институтыбызга Россия күләмендә олимпиадаларда җиңгән балалар килә. Шулай ук безнең республикабыз шактый гына юнәлешләр буенча олимпиадалар, конкурслар уздыра. Безнең университетыбыз белән килешеп уздырылган әлеге олимпиада конкурсларының нәтиҗәләре шулай ук укырга кергәндә исәпкә алына. Кемнәр әлеге олимпиадаларда, конкурсларда катнашты, алар инде әлбәттә сүзнең нәрсә турында баруын аңлыйлар дип уйлыйм. Бар тик бу инде искә төшерү һәм документларына тапшырырга килгәндә абитуриентлар
инде элеге документтарын да алып келсиннәр иде деген сүзебез генә.